Ehling şeplere, tatar yaşlara, alga varabız, birge biz buldurabız. Ehling şeplere, tatar yaşlara, alga varabız, birge biz buldurabız. Шулпан, сен әлі өз-өзіңle сөйлеше башладың мısың? Так, 269. Бүгінгі күнні санамасақ, енді 268 була. 268? Нәрсе енді ол? Әлі бірерсін армиядан күтесің ме? Қызлар бет ғадетті армиядан бір егітіні күткенде күннен күнге шуқлап баралар, әлі аны өздерінің контакт статустарына да қоялар. Бик шәп идея, мұны барысына статусқа язып барыға керек. Руслан, икенші жейге қадар? Білесің көпмі күн? Көпме? 268 күн. Несі эшләрме мен 268 күн? Білмеймін де Шулпан. Менімше сиңа міне тәрі үстібіне отырып, маң суланып жайыны күтіруге керектір. Ол сенің солықны көріп тезірек келіп жетер деп ойлаймын. Сиңа қызық, Руслан. Кішілер әйбірдің қадірін юғалтайқына біле башлай шол. Жай бізден біраз ғана болса да елайтсын енді Шулпан. Бізге бет бірге шындыры қат еді. Қарайлы Шулпан, сен жай башлануға енді оқуға қадар неше күн қолғанын шуплап барайын. Нәрсе болды сиңа? Еші қатасы болғандыр ол. Руслан, енді біз қазір достар бен исендәшек, һәм аннары сөйләшеп бетерербез. Ярый. Сәлем дуслар. Сәлем. Эфирда Яшьләр тукталышы. Сезнең белән бүген Руслан Һәм Шулпан. Без башлыйбыз. Шулпан, сен неге әлі университетқа барасы келмейді дедің? Әлі оқу башланып берничә генә көн узды, мен инде шундый ардым. Дуслар белән сөйләшкән безнең бер генә тема бар. Ул да булса расписание. Элек мен паркка йөгерә чыксам, хәзер мен аудитория арасында гына йөгереп йөрим. Җәйгә кире кайтасың киләме? Ничек? Ничек бик гади. Әйдә, мәсәлән, җәйгә бер вакыйганы искә төшереп алыйк. Сәлам Шулпан, хәлләр? Сәлам Руслан, синең хәлләрең ничек? Минеке яхшы, синеке? Бик әйбәт. Бүгенгә нинди планнар синең? Ой, минем бүген планнарым шундый күп. Менә кич белән кино карыйсым килә иде рәхәтләнеп попкорн белән. Димәк, синең Шулпан бүгенгә планнарың, эшләрең юк дигән була. Шулпан, әйдә булай эшлибез. Җәйне ныклап искә төшерер өчен җәйге вакыйгаларга кайтып алабыз. Башлыйбыз Экстрим парктан. Хәзерме? Әйе, хәзер бит җәй. Җәй нәрсә телисең, шуны эшләп була. Киттек алайса. Киттек. Biz яшьләр, biz bir урында тормыйбыз, гелезләнәбез һәм безгә моның өчен үз тирәлегебез кирәк. Give it all for the family. 5, 4, 3, 2, I got one shot. You lose the love and respect, that's where the trust stop. New work, top drop. I roll up every 15 minutes like a bus stop. Бүген экстрим һәм тизлек яратучылар курку сүзен белмәүчеләр үз урыннарын таптылар. Казанда Россиядә иң эре урам экстрим парк ачылды. Мондый зурлыктагы соңгы тенденциялар буенча ясалган экстрим парк бүтән Рәсәйнең бер шәһәрендә дә юк. Это действительно самый большой в России экстрим-парк, его площадь 20 тысяч квадратных метров, то есть 20 гектаров. Здесь представлено несколько площадок, это и стритбол, эйр-парк, на котором можно разгоняться и прыгать прямо в поролон. И также очень удивительное и интересное место, это памп-трек, на котором можно, не крутя педали, разогнаться до 50 км в час. Это тоже очень необычно. Ике зонадан торган Казан экстрим паркы ел башында төзелә башлады. Биредә скейтта, роликларда, самокатларда һәм велосипедларда шуу өчен берничә мәйданчык бар. Шулай стритбол, паркур һәм воркаут өчен дә махсус мәйданчыклар әзерләнгән. Бүген мәйданчыкта стритбол буенча турнир үткәрелде. Монда 500 спортчы белән 102 команда катнашты. Шулай ук биредә брейк-данс һәм урам биюләре буенча Combination X2 халыкара турниры уздырылды. Биредә бөтен Россиядан килгән катнашучылар үзләренең осталыкларын памп-тректа күрсәттеләр. Анда балалар инерция ярдәмендә генә педальләр әйләндермичә скорость җыя белүләрен күрсәттеләр. Скейт-парк такой, он прям для прогресса, для участия в международных соревнованиях, он вот то, что нужно. Можно даже привозить сюда зарубежных профессионалов, и они будут себя как рыба в воде здесь чувствовать. Бүген кечесе дә, олысы да урам экстрим паркында үз урынын таба алды.
Bugün әле біздің қызықлы тұталышларыбыз бек көп болашақ. Шуңа күрә бір урында тұрырға ярамый. Гүлназ яна пішен базарына барабыз. Сен нәрсе әлі мұнда тұрасың? Пішен базарына да бармағансың? Менің әне өзімнің менде пішен базарым бар. Бітәмірсі де керек пе? Юг енді мен Qozonдағы фестиваліне айтам. Qozonda. Шынлапты. Нишлеп бармадым әлі мен анда? Пішен базарына барып қайтырға керек. Булды. Киендім де пішен базарына барырға әзірмен дейме. Анда башкача киенергә керек. Менә булай тәртип. Милли киемнәр, колфак, алкалар, кыскасы, сезнең киемегездә милли бизәкләр булу шарт. Булды, мин әзер. Элекке вакытларда пішен базары сату алу урыны гына түгел, татар халкының мәдәни үзәге булып торган. Шуңа әлеге чарага кабат сулы шөрергә булалар. Һәм 2013 елда пішен базарының яңа тарихы башлана. Пішен базарын инде ул шундый зур бәйрәм буларак Казан халкы гомумән татарлар көтеп тора. Ул хәзер ел сайын уздырыла, безнең быел 8нче тапкыр узды. Быел без аны үзенең тарихи урынына, иске татар бистәсенә кайтардык. Шундый 18нче һәм 19нчы гасырга кайттык сыман шундый хисләр минем үземнең. Монда күп төрле мәйданчыклар эшли. Дизайн, маркет, лекториялар, бию буенча мастер-класслар, экскурсиялар, заманча музыка концерты, татар милли кием фестивале. Кыскасы, җаныңа ни тели шуны сайла. Менә нәниләр үзләренең яраткан мәйданчыкларын тиз тапты. Нәниләр өчен эшләгән мәйданчыкларның берсе Шаян ТВ каналыныкы иде. Монда аларны төрле уеннар һәм мастер-класслар көтеп торды. Ясадык. Bizdə qovanış Şayan TV'da da qaldım. Bu raketаны ничек очырталар? Аха, менә шулай иткәч очып китә инде ул. Аха. Әнигә шумый. Пішен базарында мөхтәрәм кунаклар да күп иде. Республикабызның президенты Рөстәм Нургали улы Миниханов та әлеге чараны үз итте. Яшьләр эшләре министры Дамир Фәттахов та пішен базарының никадәр әһәмиятле булуын ассызыклады. Здесь уникальная продукция, которая, помимо того, что это наша национальная, но очень важно, что молодые люди, молодые дизайнеры вносят свои элементы. Молодые люди с удовольствием носят национальную одежду, но вот с каким-то своим современным колоритом, нюансами. Безусловно, она узнаваемая, но при этом, что, наверное, очень важно, она актуальна, востребована для молодых людей, для подростков, и это круто. Быелгы пішен базарының тагын бер үзенчәлеге – иммерсив спектакльләр. Төрле нукталарда һәр вакыт ниндидер тарих барда. Монда Тукай, Дәрмәтне дә төрле әсәр геройларында, тарихи образларында күрергә мөмкин иде. Мәрҗани, 21нче гасырга эләксәң, пішен базарын күрсәң, ни дип әйтерсең икән син? Моны без хәзер аның үзеннән сорыйбыз, чөнки Мәрҗани пішен базарына килгән иде. Хәерле көн, исәнмесез? Хәерле көннәр. Әйтегез әле, ничек сезгә менә яңа Казан 21нче гасыр шуймы? Шамайша. Үзгәрешләр күпме монда? Әгәр дә миңа шундый сорау бирсәләр, минем яшәеш вакытында шушындый хәлгә килер безнең татарларыбыз,
шушындай мөмкинлекләр булыр аларга дигән сүзне әйтсәләр, мин моңа ышанмаган булыр идем. Сез нәрсә сатасыз бүген? Біз сатмыйбыз, бу безнең авылдан, безнең бакчадан җыелган алма һәм шәйләр. Тәмлеме соң? Монда менә сезнең карап торам, арбагыз бар име? Атыгыз юк, кая сез иттегез атыгызны? Атыбыз чапты. Карагыз, сез нинди тыңламай торган аты качкан. Пешән базарында менә шундый гәҗитләр саталар. Миңа да бирәсезме берсен? Мне их сказали раздавать определенным людям. Я до определенного времени, потом я начну раздавать всем. Шуңа күрә мин ул определенный кешеләр исемлегенә кермим. Шуңа күрә гәҗит безгә эләкмәде. Менә шундый инде ул пешән базары. Ләкин аны ишетеп кенә түгел, барып күрергә кирәк. Шуңа күрә киләсе елда сезнең белән менә шушы урында пешән базарында очрашырбыз. Пока-пока. Бүгінгі эфирыбыз кунағы территория смыслов форумында зур жеңу яулап қайтқан Миңнуллина Алия. Сәлем, Алия. Сәлем, сәлем. Алия, әлеге форум турында, сен жеңу турында бик көп кенә жерде язылып шықты, бик көп сөйләделәр моның турында. Менә хәзер сен үзең безгә сөйләп таныштырып кит әлеге форум һәм жиңуың белән. Форум Мәскәүдә үтте. Мәскәүдә берәр 200 кеше бөтен Рәсәйдән тулган студентлар, педагоглар һәм инде безнең юнәлеш булган инде форумда ул вызовы образования дигән. Без анда ФГОС 5 һәм 9 классларның пунктларын үзебез ясыйдык, яза идек. Менә инде анда әлбәттә төрле спикерлар безгә килә иде. Алар белән сөйләшә идек. Һәм инде грантлар төп инде нәрсә без бөтенебез килдек, ул грантларын защитасы һәм инде акча алуы бөтен кешегә. Менә Дөресен әйткәндә син әлеге форумга мин җиңәм дип бардыңмы яки инде катнашып карыйм, бәлкем килеп чыгыр дип? Мин барган идем, җиңәм идем, чөнки безнең Татарстаннан барган иде бер 10 кеше һәм 10 кешедән соң безнең 2 кеше генә барган иде ул грантлар белән. Һәм инде мин үземә әйтә идем, Алия, грантсыз ярамый кайтырга, аннары үтерәләр бит. Менә шулай инде мин шундый установка белән киттем, ясадым, чыгыш ясадым, сөйләдем бөтен әйберне һәм инде җиңдем, алдым бу заветный миллионны. Әлеге грантны җиңү ул синең өчен бик зур нәтиҗә, ә менә аңа әзерләнгәндә йокысыз төннәр, борчылулар бик күп булдымы? Юк, булмады шул. Чөнки безнең Татарстанда бик каты конкуренция бар. Бик каты. Һәм инде анда шундый конкуренция бик каты булган юк иде. Кызганычка каршы. Һәм инде мин җиңел генә ясап үземнең командасым белән бергә алар Татарстанда, мин Мәскәүдә бергәләшеп ясадык та җиңдек тә. Менә юк, авыр булмады шул. Белмим, миңадыр шулай, белмим. Русча әйткәндә пришел, увидел, победил булган сез. Бик шәп булган бу. Инде синең Инстаграмда шундый пост күргәнем. Минем күп еллар оештыручы булгачтын, катнашучы ролендә үземе күрү ничектер мәзәгрәк булды дип. Менә син үзең тагын нинди форумнарда катнашасың, нәрсәләр оештырасың? Әлбәттә мин баш җитәк булам, ничек әйтергә дә шулай ярый. Бик күп төрле форумнарында һәм инде Лига форум, Алга вперед организаторы, студент года Российской Федерации, һәм инде үзем институтта мин председатель студенческого совета и профбюро, һәм инде сәләттә бер баш җитәк сәләт рухият алган 2020 елның. Менә шулай да. Синең эшләгән эшләрең синең нәтиҗәләрең шаккаттыра, бигрәк күп җирдә катнашырга җитешәсең син, Алла ярдәм генә биреп торсын. Чөнки әле син санап чыгарганнарның гына барсаң башкар өчен бик күп көч кирәк. Син инде әлеге җиңүең белән котлыйбыз. Һәм инде алга таба бары тик уңышлар гына һәм бик шәп команда теләп калабыз. Рәхмәт безнең белән әңгәмәгә килгән. Бик зур рәхмәт сезгә. Бу җәй өчен ял үзен бик озак көттердем. Аңа да карамастан Татарстан яшьләре өчен бу җәй бик уңышлы һәм нәтиҗәле булды дип әйтергә була. Шулай итеп, быел Балтачта хыял яшьләр үзәге ачылды. Ремонттан соңында хәзер дискозал, мини-кинотеатр, спортзал һәм хәтта мөмкинлекләре чикле кешеләр өчен махсус урыннар да бар. Шуны өстәп әйтергә кирәк. 2018 елдан алып Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Нургалиевич Миңнеханов ярдәме белән Татарстанда 100дән артык
махсус яшьләр объекты ачылды. Һәм шуларның берсе Мензеле районында урнашкан Веста дип аталган махсус яшьләр үзәге. Амфитеатр, хореография залы, хәтта психолог кабинеты алар барысы да шунда булачак. Һәм инде безнең икенче куанычлы хәбәребез ул территория смысла форумына нәтиҗә ясалу. Безнең республикадан 3 кеше, Алия Миңнуллина, Ангелина Безрукова һәм Рустам Зайнуллин үзләренең проектлары белән грант алдылар. Без аларны котлыйбыз һәм шиксез уңышлар теләп калабыз. Шулай ук котлауга Кырымда узган Таврида арт җиңүчеләре дә лаек. Гариева Регина Айдав Татарстан һәм Татьяна Черногузова Юха Fashion фильм проектлары белән Татарстанның данын якладылар. Шулай күптән түгел, инде күптәннән күпләребезнең мәхәббәтен яулаган Созвездие йолдызлык фестиваленең үз арт резиденциясе ачылды. Хәзер анда республика яшьләре үзләренең проектларын чынга ашыра алалар. Җәй менә шундый күңелле вакыйгалар белән тәмамланды, ә инде көзнең ничек башланганын хәзер безгә Наилә сөйләр. 3, 2, 1! Здравствуй, новая школа! Здравствуй, новый учебный год! Менә беренче кыңгырау чыңлады һәм мәктәпләр үз ишекләрен ачты. Әмма бу мәктәпләр арасында өр-яңалары да бар. Мәсәлән, Адымнар күптелле мәктәбе. Әлеге мәктәп Татарстан Республикасы Дәүләт Киңәшчесе Минтимер Шәймиев инициативасы белән ачылды. Һәм бу белем бәйрәменә килгән балаларны, ата-аналарны ул кутламыйча калмады. Алла бирса, исәнлек, саулык барыбызга да бирсен. Дай Бог здоровья всем нам. Терпение, выдержки и работа с детьми. Алга жеңіп шығабыз, Алла бирса, шулай тұрып, басқыштан басқышқа көтәреләчәкбез, дөнья карап торсын. Әлеге мәктәптә 400 урынлык ашханә, бассейн, спорт зал, өстәханә бүлмәләре, 500 урынлык актлар залы, яңа технологияле уку кабинетлары бар. Бинаның гомуми мәйданы якынча 14,000 квадрат метр тәшкил итә. Ашада минем классым. Ул бик дуслы класс. Һәм бу мәктәп бик матур булды. Беренче сентябрь бәйрәме үзе җыр, бию белән бик күңелле узды. Әлеге линейкада экран аша 3 адымнар мәктәбе белән элемтә ясалды. Ул Казанның Бичурин һәм Бороденко урамнарындагы комплекслар, шулай ук Алабуга шәһәрендәге комплекс. Аяз, какой твой самый любимый предмет? Математика. Тоже математика? Тоже считать уже умеешь? Да. Сколько будет 4 плюс 6? 6 равно 10. Молодец. А 10 минус 5? 10 минус 5 равно 5. А 100 миллионов минус 100 миллионов? Равно 0. Молодец. Видите, давайте ему поаплодируем. Уже до миллиона тоже считать умеет. Кыңгырау чынлады һәм уку елы башланды. Балалар сагынып мәктәпкә яңа белем алырга баралар. Бу мәктәптә минем белемнәрем югары, яхшырак булып дип уйлыйм. Шулай итеп мәктәпләрдә беренче кыңгырау да үтеп китте. Балалар яңадан китапларны кулга алып, парта артына утырдылар. Ләкин укуга карамастан ял итәргә дә онытмаска кирәк. Ә ничек ял итәргә икәнен безгә Зөлфия сөйләячәк. Сүз аңа бирәбез. Солдатлар безнең ил сагында тора. Капкачылар хоккейда капканы саклый. Әмма татар мәдәниятен һәм татар халкын Тат Культфест саклый. Һәм без бүген анда кунакта. Дәүсегез. Шын татарча әйтеп рәхмәтлеләр монда тамашачыларны. Бу малай монда инде бөтен сәхнәне җимерә хәзер игътибар гына итсәгез, ул аның инде электрип куя торган әйберләрен алган. Хәзер сәхнәнең үзендә сүтә башлаячак. Шыга хәзер Картаяк төркеме. Ренат, әйтеп китегез әле. Менә шундый исем Картаяк каян килде ул? Я с Тюмени. Там сибирские татары говорят Карткаяк.
Ага, а что это значит? Нәрсені аңлатыр? Такая игра в фольклоре, то есть раньше. Вот, так бабушку называли в игре. Вот, но это закрепилось. Старая нога. Нет, это карт-каяк было. То есть я не знаю, что это значит. Картка мне говорили, то, что что-то тоже с бабушкой связано. Ну, картка. Вот, а мне слышалось в детстве то, что карта-як говорят, как будто старая нога. То есть показалось... Будто старая нога. Да. Нишек зал кабул итте сезне бүген? Тепло? Да. Конечно, тепло. Неше градус сорамда. Сез әлеге сәхнәнең алып барышлары, дөресме? Әйе. Менә кем сәхнәдә баш? Һәр вакыт ир баш. Мин шуңа дәшмичә торам инде, аңлавыгызча. Менә бу Тат Культфест башка фестивальләрдә нәрсә белән аерылып тора? Тат булуы белән. Һәм культ булуы белән. Әйе. Альтернатив музыкасы күрсәтелгән биредә. Монда эстрада жанры түгел, шуңа күрә монда аны аңлый торган тамашачы килә. Ә сез аңлыйсызмы? Кайберләрен әйе, кайберләрен юк. Мәсәлән, менә монсын. Әле башланды гына. Әле башланды гына. Музыка ул кеше кебек берсен генә яратырга кирәк. Сез Фирдус Тимаевның двойнигі түгелме? Юк, Николай дейсіз? Сіз аның бет двой, ул бірақ қоя үлгірмәсе, аны орнына бара аласыз. Керек болса барам. А керек болмаса? Керек болмаса да барырга мөмкин. Нишәпсез шундый матур төстә бүген? Безнең булай күп киемнәр, ләкин бүгенге көнгә Битекте. Битекмәде. Нигә алай дисез? Просто сәхнәгә шушындый төс миңа калса яхшырак күренер иде. Әйе. Менә минем дә бит шундый төсләр күрәсезме? Мин сезне белеп килдем бит. Шуңа Зур рәхмәт. Залынчы кабул итте. Беләсезме, күп бер артисттан тора. Артист халыкны күтәрә ала, күтәрә дә алмый. Безумно можно быть первым. Ә сезне күтәрделәрме саңалар? Иң беренче артисттан энергия барырга тиеш миңа калса. Соңыннан гына тамашачыдан энергия кайта үзеңә. Айдар, менә әлеге шарага ничек килеп эләктегез? Мине бу шарага Ильяс Гафаров чакырды, чөнки мин теге елда да, бу елда да үземнең яңа җырларны чыгаргач, бәлки кайсыдыр миңа да, кешеләргә дә, Ильяс Гафаровка да, бәлки шуандыр, шуан күрә мине. Алиша, бәлки шаган. Ну мин ары шәйтанмын, мин шуан күрә үземнең ничек уйлыйм шулай икән. Килегез, курыкмагыз. Нәрсә белән шаккат торасыз бүген? Мин бүген үземне Рәхмәт. Ярый. Мин бүген үземне флоу белән күрсәтергә җыенам, һәм күрсәтергә флоу белән. Флоу. Әйе. Нәрсә ул? Ашый торган әйберме ул? Юк, үземнең ничек рэп укуның стиле бу, стайл. Айда, тизгенә, давай. Бу уже сәхнә дип күз алдына китер. Сиңа телеменнән бу сәламәт сау. Дөгәдә яңгыра мине манекен флоу. Буны кысканы та күрмәле бу. Агырган күрән кол кабарган тау. Менә әле чыгыш ястырган Айдар, флоу укыйм диде, әллә нәрсә диде. Шунда сез нәрсә белән шаккат торасыз? Без татарча такмак укыйбыз просто. Ник аныкы да шул бит камакафакка барабар ашай. Минем теге монтаждан да сорау куярга кирәк. Яра, куерсаң. Сез нәрсә белән шаккат торасыз? Нәрсә белән? Яңа җырлар белән, яңа җырлар. Бер кечкенә генә өлеш. Менә эксклюзив. Әкият. Ну это прям менә иң кыска өлеш. Әкият. Бәләкәй генә өлеш. Тагын әз генә зуррак. Менә сиңа әкият. Бу генә зуррак. Аны кабатларга нәрсә турындасың бу әкият? Батыр әйдәсере. Батыр, сез теге әкияттә ниме? Әкиятта, безнең дөнья шундый бит инде, әкиятка охшаган. Шуның турында җырлыйбыз да инде. Нәрсә күрәбез, нәрсә ишетәбез, нәрсә турында уйлыйбыз. Шуны Нәрсә турында уйлыйсыз? Нәрсә турында уйлыйсыз? Бүген яхшы чыгыш ясау турында уйлыйбыз. Ярый, уңышлар сезгә. Рәхмәт. Икесенең дә балаклары бар. Мондагы рэперларга, җырчыларга карап үзем дә хисләнеп киттем. Менә сезгә кичкенә генә рэп. Монда Тат Культфест, монда Барсда Бест. Ярар, мин алдагы елларга Тат Культфестка барысында өйрәнеп бетерермен. Әлегә Зульфия Хасанова, Сергей Малыгин махсус яшарык талашышы. Ой, рәхмәт, Руслан. Без бүген синең белән кайда гына булмадык, нәрсә генә эшләмәдек. Хәтта 30 август шәһәр көнендә дә булып кайттык. Менә күрәсеңме Шулпан, җәйгә әйләнеп кайтыр өчен бик гади. Июнь, августта кирәкми. Нәрсә кирәк? Бары тик кайфны күтәрә белүче кешегә кирәк. Синең очракта ул мин Шулпан.
Руслан, әйдәлайса без синең белән атна сайын ярты сәгать дәвамына җәйге кайфны кайтарачакбыз. Әйдә. Син тагын нәрсә саныйсың инде? Аха. Киләсе чыгарылышка кадәр безнең тагын 6 көн бар. Бүгенгесен санамасаң инде 5 көн була. Аха. Вакытын тизләтер өчен тизрәк дуслар белән саубуллашырга кирәк. Ярый достлар, бүгенге тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Без сезгә саубуллашабыз. Тик тиздән инде сезгә тагын бер шәп яшәртүлашын чыгарылышын әзерләячәкбез. Бүгенгә пока-пока. Хуш. Бергә без